Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Һәм мин кулыма беренче котлау хатын алам. Бойлар Сабасында яшәүче Әхмәтова Гөлия Нигъматулла кызының гомер бәйрәме. Табигать уянган, ямьле язның беренче көнендә безнең кадерле газиз әниебез дөньяга килгән. Әнкәем, күз нурым. Син безнең өчен һаман яшь, шибәр булып каласың. Сине шушы иң зур, шатлыклы бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. 60 яшь ул нибары 60 кыш, 60 җәй һәм 60 яз гына. Йөзләреңдә нур уйнап торганда, синең өчен ул гомернең җәе генә. Әле аның көзе дә, кышы да, кабат әбиләр чуагы да булыр. Сиңа бездән бер генә теләк, саулык. Тән сихәтлеге ул, озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңелеңдәге илаһи нур тамчысы. Гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрмәй, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме битсез, озак яшә. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Без сине, әнкәй, сине әткәй яратабыз, яратачакбыз, яраттырбыз. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа, безне яшәткәнең өчен. Балам диеп күз нурларын жәлләмичә, кайткан сайын назлап, сөеп, йоклатканың өчен. Әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлам әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Зәңгәр күкләр матур йолдыз белән, исле гөлләр белән җир ямле. Йолдызларда якты, гөлдән гүзәл, синең белән туган йорт ямле. Чәчләреңә әни шал кирсә дә, син бит минем йөрәк түрендә. Озак яшә, әни, авырмыйча, син бу дөньяда бер генә. Әти белән тигез яшәгезсез, ничек матур парлап йөргәндә, шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Азат, кызың Алия, улың Аяз, киявең Радик, киленең Алсу, оныкларың Адель, Рөстәм, Мәрьям, Сәйдә диелгән. Әлбәттә, без дә сезне тәбрик итәбез. Шықларын ұшыра,
шақырымынар болса да, күңел білән сиңа сыйынам, күңел білән сиңа сыйынам. Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруы дәвам итә. Чираттагы тәбрикләү хатыбыз Алмаз Гарипов хөрмәтенә яңгырар. Ыйыт авылында яшәүче Гарипов Алмаз Габделхак улын 50 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Бер туганыбыз Алмаз гаиләсе белән төп нигездә, әниебез янәшәсендә гомер итәләр. Төп йорт булгач, анда кайтучы китүче күп була. Алар һәрберебезне каршы алып, кунак итеп, хөрмәтләп озаталар. Без аларга бик рәхмәтле. Кадерле без, Алмаз, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә тигезлеге, балаларыңнан игелек күреп, һәр туасы көнгә шатланып, бәрәкәтле мул тормыш кичерүеңне телибез. 50 яшын килеп ишек каккач, мендем димә яшнең түренә, күңлеңдә калсын яз чуагы, гомер үтә диеп сүрелмә. Котлы булсын синең юбилеең, шатлык белән үтсен һәр көнең, кырычныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Кадерле без, алдагы гомер елларыңны да сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа диеп телибез. Әрну сагыш белмичә, гел шулай киң күңелле бул. Изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә-бергә күңелле яшәргә Ходай насип итсен иде. Ачык йөзле, тәмле телле, акыллы, кешелекле, ихтирамлы бит син, кадерле без. Шушы күркәм сыйфатларың гомер буе сине озатып барсын. Синдәй олы җанлы, төпле акыллы, ягымлы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер торучылар сирәктер ул. Киләчәктә дә бәхетең түгәрәк, гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Пар канатлы булып, гаилә тигезлегендә, балалар игелеге күреп, яшәргә язсын. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә, барыбызга кирәк, терәк булып, талмый ятла гомер үренә. Сәламәтлек ташламасын сине, һәр бер көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа һәр чакта. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгендә, картаерга һич тә ашыкма. Иң изге теләкләр белән әниең Нурия, сеңлең Лилия белән Рамис, абыең Габделхай белән Гөлинә, балаларыбыз, оныгыбыз, бу теләкләргә тормыш иптәшең Лютсия, кызың Айгөл, улың Айнур да кушыла диелгән. Саба дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә сезне юбилеегыз белән тәбрик итә. Озын гомер, шәхси бәхет, аңа өстәп хезмәт уңышлары телибез. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, калганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннары
Искитерлік үзіңдә бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренмә. Илле дисең, күзләр генә тимәсен, бер дә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсең, күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен, бер дә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсең, күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен, бер дә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсең, күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, без җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Пукәл авылында яшәүче әниебез Гөлгенә Мулланур кызын 50 яшьлек, әтиебез Фәниз Мәгънәви улын 55 яшьлек юбилейлары белән котлыйбыз. Әти-әниебез барысын да үз көчләре белән булдырып, иңне иңгә куеп, бик тә тыныч, матур гомер юлы узалар. Безне үстереп, югары белем алырга булышалар. Без аларга мәңге рәхмәтле. Кадерлеләребез, сезне чын күңелдән туган көннәрегез белән котлыйбыз. Гадидәсез, кешелекле, юмарт һәм изге күңелле. Безне сөендереп, киңәшләрегезне биреп, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын дибез. Ходай сезне сәламәтлектән айырмасын. Гомер үтә диеп кайгырмагыз. Биргән сезгә Ходай сабырлык, киңәш, ярдәм кирәк чаклар була. Әлдә сез бар, үрнәк алырлык. Безгә канат, олы төрәк булып, гөрләп яшәгез гел-гел шатлыкта. Сәламәтлек, ак бәхетләр генә юлдаш булсын сезгә тормышта. Кадерле әниебез һәм кадерле әтиебез, сәламәтлекнең ныгы, гомернең озыны, шатлыкларның гел ылысы насыйп булсын сезгә. Һәр туган таңга сөенеп яшәгез. Сез бик күпләргә үрнәк булырлык гомер юлы үтәсез. Халык арасында зур абруй казандыгыз. Гомер юлыгызны ахыргача гел янәшә атлап, тигезлектә, бер-берегезгә терәк булып, авырлыклар килсә бергә җиңеп, куанычларны бергә уртаклашып яшәгез. Инде безнең игелекләрне күреп, сәламәт булып, тыныч гомер кичерергә Ходай насыйп итсә иде диеп телибез. Кадерлеләребез, бәйрәмегез белән котлап, әти-әни сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай, безгә үрнәк булып, бар канатлар булып яшәгез. Безне кеше итү өчен китте бөтен кешегез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Иртәгесен сызылып аткан таңнар олы шатлык булып килсеннәр. Килер көннәрегез тигезлектә бәхет белән имин үтсеннәр. Мәңге шулай тәрәзләрдә балкып торса иде утыбыз. Һәр чак безне каршы алса иде әти-әни туган йортыбыз. Яшәү шатлыгы сез безнең өчен, изгелегегез белән үрнәксез. Авыр чакта сезгә таянабыз, безнең өчен һәр чак терәксез. Яратып, балаларыгыз Рәнис белән Лүзия диелгән. Без сезгә гаилә бәхете, тигез тормыш, балалар игелеге телибез.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бу минутларда Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге тапшырулары ахырына якынлашты. Язлар матур дибез. Бәлки яз хатын-кызлар бәйрәме белән башланганга шулай ямьледер. Ә бәлки хатын-кызлар бәйрәмен үткәрү өчен нәкъ менә шундый матур яз көнен сайлау кирәктер. Монысы әллә ни мөһим түгел. Ә иң мөһиме, бу бәйрәмне барлык гүзәл затлар көтеп ала. Башта ул төрле илләрдә, төрле көннәрдә үткәрелгән. 1914 елдан башлап 8 март көнне билгеләп үтелә. Рәсәйдә исә хатын-кызлар көне беренче мәртәбә 1913 елда бәйрәм ителә. Бу көнне без әниләрне, әбиләрне, апаларны, гомумән барлык хатын-кызларны тәбрик итәбез. Бәйрәмнәр котлы, мөбарәк булсын. Һәр вакыт елмаеп яшәргә язсын. Хатын-кыз бәхете телибез сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.